Шулай итеп, безнең икенче дәресебез. Безнең алдагы 3нче сүрәтебез ябай воздушный петля менән тамамланган ине. Петля подъема дип атала. Хәзер инде без ничек итеп дәвам итәбез эште. 4нче рәтебез безнең булай була. Без аркалар эшләячәкбез. Шулай, шуларда мин арка дип атайм инде. Аркалар эшләйбез. Тоже бисер менән кушып бәйләячәкбез. Юлдың башында без 3 полустолбик бәйләйбез. Тимәк, кусировка. Индерәбез, сыгарабыз һәм шул петлянан сыгарабыз. Полустолбик 3 тапкыр. 1 2 3. Хәзер инде без аркаларды ничек эшләйбез? Аркаларды эшләү өчен без 15-шәр бисер алабыз. 3 4 5. 15 бисер хайлап алдык та. Хәзер инде без иң тәүге рәттәге кебек воздушный петлялар менән ценнерлар бәйләйбез. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 15 бисердән торган ценнерды бәйләгәндән һәм хәзер инде игътибарлап карайбыз. Безнең тәнкә кушып бәйләнгән алдагы рәттән күзе табабыз. Тәнкәнең астындагы мына ошында без инде хәзер 2 столбик без накида утыртабыз. Мына ошында, шунда 2 столбик без накида. Берәү һәм шунда 2. Артабан шул ук дәвам итәбез. 1 2 3 4 5 15 бисердан тагы ценнер бәйләйбез воздушный петлялар менән. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Шулай итеп мин юлдың адагына тиклем ушундай аркаларды бәйләп сыктым. Ценнерлар менән, бисерлар менән, воздушный петлялар бисерлар менән. Һәм юлдың адагына килеп еткәс, арттан 3 күзде ханайбыз. Шуларны 1 2 3 һәм 3нчесенә утыртабыз инде без полустолбик. Тагыла юлдың башындагы мак 1 2 һәм 3. Мына шулай итеп юлдың адагын тамамлап куябыз. Шуның менән 4нче рәтебез тамамлана. Киләр рәтте без бәйләгәндә бисерларны тискәре якта калырлык итеп борабыз да. Шулай. Һәм бәйләйбез инде ничек итеп. Беренче күзгә утыртмайбыз, икенчесенә утыртабыз да. Ябай столбик без накида бәйләйбез. Ябай столбик без накида. Хәзер инде без бисерларны шу аркаларга утырта башлайбыз. Ничек итеп утыртабыз? Тәүге һәм һуңгы аркага без тәнкәләрдә куймайбыз. Урталагы 1 ушында тәнкә куябыз. 1 2 3 4 5 6 аркага тәнкә куябыз һәм һуңгыһында тагы тәнкә куймайбыз. Шулай итеп бәйләйбез без бисерлар менән тәүге арканы.
Тағы бірді қабатлап айтам. Хаңғы бисірмін. Біз аңысы кетіп бейлейбіз. Тәңкі ақтанда қалған екі көзді біз бейлемейбіз. Оны қалдырабыз. Сразу екісі арқаға көсетеді. Hem beyle başlayabilir. 7 bisir alabilir. 3, 4. Hem 7 bisir alabilir. O arkanın ortağına tiklim bula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hem хигиденсе көдіге біз тәңкі отыртабыз. Иң тәугі рәттәрдәгі тәугі өсі рәтті бейлеріміз. Бірісі дәрісті бейлеріміз. Көдіге индірәбіз, тәңкіге индірәбіз, hem хүйрәп сығарабыз да қоша бейлейбіз. Артабан тағыла 7 бисер. 7 бисер мұнын бейлейбіз. Қайда тұрып келем? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тағыла 2 көзді бейлемей қалдырабыз, hem сразу екелігі арқаға көсәбі де тағыла 7 бисер, тәңкі 7 бисер, әпет 7 бисер, тәңкі 7 бисер. Шылайт білдің адағына тиклім бейлейбіз, hem хуңғы арқағына тәңкі бейлейбіз. Шылайтып мен бейлеп сықтым арқаларды, мұна тәугіхінде тәңкі юқ, артабан енді мұна 1, 2, 3, 4, 5, hem 6. 6 arka tənke minən hem hunğahında tağıla tənke yox. Beylə bütkəs, iň adaqdan biz yoldu nığıtıp qoyabız. İň hunğu ködüge, şunda biz qoşup stop yükkez nakide beyleybiz de, şunun minən yolubuz verip tamamlanır dörtatsı. Şulaytı bizim İkincisi dersimiz tamam. Келесі видео ертеге күтіңіз.